Исәнмесез, хөрмәтле халык иҗатын яратучы тамашачыларыбыз. Без моңлы сандыкта булган уен кораллары белән таныштыруны дәвам итәбез. Миннән табышмак, сездән җавап. Урманда кистем, эчен бавырын уйдым, кабыргасын ике тиштем, әби көен ишеттем. Бу нинди уен коралы? Әйе, дөрес. Бу курай. Бүген Нугай курай белән якыннанрак танышырбыз. Узган сәхифәләрдә без танышкан идек. Бүген инде тирәнтен карап китербез. Бу ике тишемле озын Нугай курай була, дуслар. Шпуннан, агачтан ясалынган, сез беләсез, элекке вакытларда курайны урманда һәм болында үскән кура үләненнән ясаганнар. Менә бу ике тишекле курайларда безнең әби бабаларыбыз яраткан көйләрен уйнаганнар. Озын көйләрне, салмак һәм тиз такмакларны уйнап була шушы ике тишемле курайда. Безнең татар халкының музыкасы 5 нотага корылган һәм ике тишек ярдәмендә барлык ноталарны чыгарга була. Тыңлап карыйк. Менә шулай иттереп, рәхәтләнеп күңел ачканнар безнең әби бабаларыбыз. Дәвам итәбез. Әгәр дә шушы курайга тагын бер тишек ясасак, курайның мөмкинлекләре бермә-бер арта. Күз алдына китердек, без тишек ясадык. Һәм безнең менә шушындый 3 тишемле Нугай курае барлыкка килә. Бу курай, дуслар, ясалынган тимердән инде, агач төсенә буялынган. Бу уйнарга яраклы алюминнан ясалынган. Шулай ук бу башы сыбызгыдан ясалган, сыбызгы формасында. Сез беләсез, татар халык ки бер урында гына тормый. Вакыт уза торган саен башка халыкларның тәэсире безнең татар мәдәниятенә йогынты ясый. Һәм дә инде күп кенә көйләр шәрыктән кергән. Менә ике тишемле курайда шәрык көйләрен уйнап булмый, ә менә 3 тишемле курайда уйнап була. Әгез без башта курайның мөмкинлеген тикшерәбез һәм дә инде берәр шәрык көен уйнап карарбыз. Менә, дуслар, күрәсезме, тишек өстәлгән саен курайның мөмкинлекләре арта. Ләкин шуны истә тотарга кирәк, бу шулай ук обертон уен коралы. Ике тишемлесе дә, менә һәм дә инде 3 тишемле курайда, Нугай курае обертон. Нәрсә дигәнне аңлата? Димәк, бер тишектә без берничә тавышка кадәр чыгара алабыз. Шуңа күрә безнең мөмкинлекләр арта. Кызганыч, мондый курайлар әле тиешле дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Шундый зур өметтә каласым килә, безнең яшь галимнәр, этномузыкологлар, алар үзләренең эшен эшләрләр һәм дә инде курайны тирәнтен өйрәнерләр дип ышанып калабын. Шушының белән бүгенгә төгәлләрбез, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.